Узган гасырның 60-нчы елларында республикада беренче тапкыр кукуруз иге башлауның авырлыгын өлкән буын яхшы хәтерлидер. Хәзер бу культураны игүнең заманча технологиялары киң кулланыла. Актаныш районында да әлеге төр азыкны күпләп үстерәләр. Актаныш агрофирмасы кырларында төз буйлы сап-сары шәкәнле кукуруз мул булып үскән. Bugün üstünde enerjiye şakana gruplara kukuruz. Bizden 70% aşatı kukuruzdan. Birleşiklikte biz indi kukuruz aşatma şakanda anın kraxmalı yeterlik. Praktiski zernovой arpa, buğday sırlarına azırak kullanılır. Актаныш агрофирмасында кукуруз малларны тукландыруда тип азыкның берсе. Сизчилектәге уңышларын да шуңа бәйлиләр. Агрофирма кукуруз игүче техника агрегат компанияләре, сортлар эшләп чыгаручы үзәкләр белән тыгыз элемтәдә тора. 4 ай үткәннән соң менә шушындый кукуруз шәкәннәре күрәбез. Бу безнең илгә булганча бер төккә игеләсе кукуруз. Бүгенге көндә кукурузны рәхәтләнеп сугып алырга була, карнажга алырга була. Актаныш агрофирмасы моның өчен базар эшләре бит инде безнең барлык бүлекчәләрендә дә әйбәт яхшы сыйфатлы базлар, аны тиешле тыгызлыкта таптап, консерваторлар белән уларны саклауга куя. Һәм шуның нәтиҗәсендә инде безнең районда бүгенге көндә сөт җитештерү буенча беренчелектә бара торган хуҗалык булып тора. Агрофирмада кукуруз белән 10 ел ныклап шөгыльләнәләр. Быелгысы иң уңышлысы. Барлык бүлекчәләрдә силоз базлары бар. Басудан яңа гына кутуралган силосны базга салып, тиешле тыгызлыкта таптаталар. Консерваторлар белән саклауга куялар. Эш тәмамланып килә инде. 2015 елда агрофирмага Германиядән Jaguar 850 комбайнын сатып алалар. Аны Нияз Гафуров иярли. Bütün funksiyaları var, bütün kırgınlar sınırında bütün vegetal abalatların ileri kukuruzunu suyun içeriklerindeki uzunluğun bütün nefis kompüter aşağına girip olayın. Яңа Jaguar 950 комбайнын тәкъдим итүдә авыл хуҗалыгы техникасы белән тәэмин итүче компания вәкилләре дә катнашты. Эшләү үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде.